Исәнмесез, Яңа ғасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәкуров. Шығарылышының төп темалары. Алексеевскийдагы 8 март паркында килеп чыккан фажига буенча тикшерүү ишләре дәвам итә. Йортта йөрим, конечно. Бик бирок шундый вакытлар булды да, ул тегене видимо да кип тоже вакытта. Фажига белән бәйле нишкәлекләр турында Илдар Сафиуллин. Икот налык yolları tamamlandı. Пролетели на одном дыхании. Все было прекрасно. Өлешчә мобилизация буенча чакырылучылар Кабат СВО зонасына китә. Аларны Затуш арасыннан Гөлназ Сайфетдинова. Телләребезне саклыйбызмы? Закон 100% үтәлергә тиеш. Кайбер муниципаль берәмлекләр һәм министрлыклар ул дәрәҗәгә җитә алмадылар. Бүген Татарстанда телләр турындагы законнарның үтәлешенә нинди бәя бирделәр? Бу хакта Рузель Шарипов. Бакчачылык ширкәтендә йорты төзелгән, теркәп булмый. Сюда столько сил, денег вложено. Казан шәһәре думасының җирдән файдалану һәм төзелеш турындагы кагыйдәләргә керткән үзгәрешләре нинди хәлгә китерде һәм аннан чыгу юлы бармы? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Алексеевскийда бу атнада булган коточкыч фаҗиганың сәбәпләрен ачыклауны дәвам итәләр һәм һәр яңа факт сораулар уята. Монда 28 март көнне шәһәр үзәгендә машина йөртүче 6 яшьлек малайны бәрдереп үтерде. Прокуратурада ачыклауларынча, машина йөртүче психиатрда исәптә торган була. Аның диагнозы белән руль артына утыру рөхсәт ителми диләр. Малайның күп балалы гаиләдән булуы ачыкланды. Илдар Сафиуллин бүген Алексеевскийга юл тотты. Баланың туганнары һәм тикшерүчеләр белән аралашты. Он же аккуратный у нас был, он всегда дорогу переходил правильно, на велосипеде ездил правильно, направо-налево. Светлана Симонова хәлек булган 6 яшьлек малайның әбисе юл кагыйдәләрен һәр чак үти иде, ярамаган урыннан юл ашада чыкмады юл. Кичкенә Әмир күп балалы гаиләдән, алар каникулга Казаннан әби бабай янына кунакка кайткан була. Они каждый выходной сюда ездят. Алар атна сайын кайтып йөриләр. Гаиләдә 3 бала, Әмир уртанчысы иде. Бу хәлнең балалар мәйданчыгында килеп чыгуы аяныч. Сабыйларга тагын кайда уйнарга кала инде. Обидно, что на детской площадке это случилось. Где детям еще теперь гулять? Фаҗига сишәмбе көнне килеп чыга. Бу кадрларда Әмир белән аның дуслары паркта велосипедта йөри. Шунда паркка зур тизлектә машина килеп керә. Баланың исән калу мөмкинлеге булмый. Паркта йөрүче башка кешеләр могҗиза белән бәләгә юлыкмый кала. Менә ул Алексеевскийдагы 8 март дип аталучы парк. Бүген бирдә шомлы тынлык хакимлек итә. Ә инде авыр хәлне искә төшереп торучы җимерек тимер рәшәткәләр урынына вакытлыча киртәләр куелган. Без тавышка чыктык, тегеннән каулап килде. Машина мин йортта йөрим, конечно. Бик бирок шундый вакытлар булды да, ул тегене видимо да кип тоже вакытта. Новость ужасная, услышала я от знакомого просто. Бу коточкыч хәбәр булды, миңа ул хакта танышларым әйтте. Машинада гомумән йөрергә ярамаган урынга шундый зур тизлектә килеп керү ул баш-баштаклык. Тикшерүчеләр әйтүенчә, машина белән Алексеевск районында яшәүче 56 яшьлек Андрей Чумаров идәрә иткән. Прокуратурада ачыклауларынча, ир-ат психиатрда исәптә торган, димәк, аңа машина белән идәрә итәргә ярамый. Шулай булгач, документтагы законсыз мөһер кеше гомере бәрабәренә сугылган түгелме? Шуны ачыклыйлар да. Тикшерүү барышында ир-атның машина йөртү таныклыгын законлы булуын ачыклау өчен район хастаханәсеннән медицина картасы һәм башка белешмәләр сорап алынды. Амбулатур картасында ачыкланганча, ир-ат 2021 елның ноябрь-декабрь айларында машина йөртү таныклыгы алыр өчен медицина тикшерүен узган. Бу ир-атның чынлыкта психиатрда исәптә торуына карамастан һәм машина йөртергә ярамавын белә торып, законга каршы рәвештә транспортны йөртергә ярый дигән медицина нәтиҗәсе бирәләр. Бу хәлдән соң тикшерүчеләр машина йөртү таныклыгы бирергә ярый дип белешмәгә кул куйган табибка карата вазифаи вәкаләтләрен арттыру мәддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Возбуждено уголовное дело в отношении председателя врачебной комиссии. Алексеевскийның үзәк хастаханәсендәге медицина тикшерүе буенча табиблар комиссиясе рәисенә карата җинаять эше кузгатылды. Анда транспорт чарасы белән идарә итүдә чикләүләр булмау турында законсыз рәвештә медицина белешмәсе биргәннәр. Шуның нәтиҗәсендә Андрей Чумаров А, Б, С категорияләре белән транспорт йөртү таныклыгы алган.
Бүген безгә билгеле булганча, сүз Алексеевск үзәк хастаханәсенең 62 яшьлек табибы турында бара. Аның хезмәт стажы 30 елдан артык. Сәламәтлек саклау министрлыгында тикшерү бара дип бу хәлгә әлегә аңлатма бирмәделәр. Искәртеп узабыз, бу Алексеевскдагы фаҗигадан соң ачылган икенче җинаять эше. Беренчесе юл һәлакәте кагыйдәләрен үтәмәү маддәсе буенча иде. Килеп чыккан хәл кемнеңдер битарафлыгымы, җаваплы затларның җавапсызлыгымы? Моңа тикшерүчеләр җавап табар мөгаен. Машина йөртүче торган урыннан читкә чыгып китмәү турында документка кул куйган. Табибка карата сак чарасы киләсе атнада билгеләнергә тиеш ди хокук сакчылары. Алексеевск һәм Чистай районнарыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Ике атна өйдә булганнан соң өлешчә мобилизация буенча чакырылган Татарстан егетләре кабат махсус хәрби операция зонасына китә. Аларның 2 атналык тәүге ялы тәмамланды. Бүген беренчеләрдән булып Түбән Кама хәрбиләрен озаттылар. Монда районга ялга 75 кеше кайткан була. Бүген 6-сы зур юлга үз хәрби частьләренә кузгалды. Шушы көннәрдә республикага яңа төркем хәрбиләр ялга кайтырга тиеш. Ял аларга 6 айга бер тапкыр Владимир Путин кушуы буенча бирелә. Түбән Камадан егетләрне озатучылар арасында хәбәрчебез дә бар иде. Это советский мультфильм. Мы за это боремся. За Россию. Айнурның кителендә совет мультфильмы герое Чебурашка сурәтләнгән. Балачакның матур бер хатирәсе. Читтә булганда өйне якыннарына, дусларына искә төшереп тора ди ул. Айнур махсус хәрби операциягә октябрьдә киткән була. 6 айдан соң 2 атналык ялга җибәрәләр. Бүген кабат юлга. Я увидел со всеми родными, с кем хотел увидеться. Туганнарым, дусларым белән күрештем. Бу миңа бик кирәк иде. Алга таба хезмәт итәргә көч тупладык. Безне саклай. Самое главное. Агайсалык, саулык, тазалык, байлык, самое главное. Исәлек вакытында чулгана. Алексейны озатырга әнисе һәм апасы килгән. Ул да СВОга октябрьдә киткән була. ДНРда яраланганнарга ярдәм күрсәтә, аларны госпитальләргә илтә. 2 атна өйдә булу көч бирде ди Алексей. Замечательно. Вообще пролетели на одном дыхании. 2 атна бер сулышта үтте дә китте. Вакытны бик яхшы уздырдым. Авылда әти-әнигә ярдәм иттем. Хуҗалык эшләре элек ирендерсә, хәзер рәхәтләнеп эшләдем. Я провожаю своего братишку. Инемне затам бүген җибәрәсем килми инде. Без аның белән бик горурланабыз. Ул безнең яклаучыбыз. Желание, наверное, одно, да? Чтобы живыми, здоровыми вернулись домой. Түбән Каманың хәрби комиссариаты каршында егетләрнең туганнары, якыннары һәм дуслары җыелган. Аларны бу юлы да хәрби комиссар озата. Ялга кайткан мобилизованный егетләребезнең беренче командасы китә. Организованный Казаннан организованный булмагайлар инде безнең военнослужащийлар республикабызның ярдәме белән инде алар барысы да будут направляться по местам службы. Вы наша гордость. Сез безнең горурлыгыбыз, мөмкин булганча сезгә һәм гаиләләрегезгә ярдәм күрсәтербез. Киләсе очрашу мобилизацияләнгән егетләребезнең барысы белән бергә булсын иде. Түбән Кама районына 2 атналык ялга барлыгы 75 хәрби кайткан. Бүген беренче төркемне кабат СВО зонасына озаттылар. Якын көннәрдә калган егетләр дә юлга кузгалачак. Гөлнас Сайфетдинова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Россия президенты Владимир Путин язгы хәрби чакырылыш турындагы указга кол куйды. Армия хезмәтенә яраклы 18-дән 27 яшькә кадәрге егетләр илнең кораллы көчләре сафына 1 апрельдән 15 июльгә кадәр алыначак. Ил буенча 147 мең кеше чакырылырга тиеш. Аларны Донецк һәм Луганск халык республикаларына, Запорожье белән Херсон өлкәләренә җибәрмәячәкләр. Бу хакта кичә Дәүләт Думасының оборона комитеты рәисе Андрей Картопалов белдергән иде. Ул Россиянең яңа төбәкләрендә язгы чакырылыш булмауында әйтте. Башка темаларга зур гаилә белән зур өйдә яшәү турындагы хыяллары чынга ашмый калырга мөмкин. Күп балалы Саттаровлар шундый хәлдә калган. Еллар дәвамында үз куллары белән төзегән йортларын рәсми рәвештә торак итеп терки алмыйлар. Сәбәбе Казан шәһәре Думасының җирдән файдалану һәм төзелеш турындагы кагыйдәләренә үзгәрешләр кертүе. Шулай итеп, федераль дәрәҗәдә кабул ителгән бакча амнистиясе мондый участокта йорт төзергә рөхсәт итә, ә Казан дәрәҗәсендә кабул ителгәне юк ди аптырашта калган халык. Бу хәл ничек чыккан. Хәзер Саттаровлар кебек йортны төзеп тә, аны терки алмаган гаиләләргә нишләргә? Рания Абдрахманова тулырак. Вот здесь вот собирали по дощечкам. Саттаровларның үз йортларында яшәү хыялы бер көндә шәлперәмә килә. Моңа кадәр 5 балалы гаилә бер бүлмәле фатирда торган. 3 ел элек Воровский ширкәтендәге бакча участокларында йорт төзи башлыйлар. Моның өчен кредит алына, якыннары ярдәм итә. Әни кешенең физик мөмкинлеге чикле, балалары күп. Шуңа әлеге карарга киләләр. Әмма салып чыккач кына аны теркәп булмаячагы ачыклана. Это вообще дом в воздухе.
Бу йорт хәзер һавада эленеп тора, аның бер генә документы да юк. Кадастр хезмәткәрләрен чакыргач, яңа закон чыкты, торак йорт итеп терки алмыйбыз. Әйдәгез бакча йорты итеп теркибез диделәр. Ә без бит монда пропискага кереп яшәргә өметләндек. Бакча йорты белән торак йортның аермасы да шунда. Бакча йортында теркәлеп булмый, ул сезонлы санала. Шуңа тарафлар бу тәкъдимнән баш тарткан. Күршеләре Андрей Паярков үз йортын бакча өе итеп теркәргә гариза яза. Әмма ни гаҗәп, аны да кире кагалар. Приобретал участок, никаких не было запретов. Участокны алганда бер нинди шикләү юк иде. Документларны яхшы тикшердем, чөнки мин үзем риэлтор. Монда нинди хәл килеп чыкты. Шәһәр тотканда безнең бакчаны иҗтимагый эшлекле зона итеп ясап куйган. Алар зона үзгәрткән саен милекче моңа яраклашырга тиешме икән? Соңгы елларда бакча амнистиясе буенча участокта йорт төзеп, аны торак итеп теркәү гадәти хәлгә әйләнеп бара иде. Бу ике гаилә шулай итәргә җыенганда. Әмма Росреестрдан килгән җавап аларны аптырашта калдыра. Саттарифларга сезнең участок бакчачылык категориясендә, андый зонада йорт төзергә ярамый дигән җавап килә. Росреестр вәкилләре Казан шәһәре думасының 2021 елда кабул иткән кагыйдәләренә таянуын белдерә. Әлеге кагыйдәләр буенча бакчачылык ширкәтләрендә торак йорт категориясендәге йортларны теркәү тыела диләр башкарма комитетта. Федераль канунда язылганча, бакча участокларында шәхси торак йорт төзергә мөмкин. Әмма андый участоклар төзелеш рөхсәт ителгән территория зонасында булган очракта гына. Ул территориялар җирдән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләре буенча раслана. Шул рәвешле әлеге зонаның кайда булачагы җирле хакимият вәкаләтенә карый. Казандагы шәһәр төзелешен проектлау нормативлары буенча, башкаладагы бакчачылык ширкәтләрендә шәхси торак төзелеше тыела. Казан башкарма комитетында аңлатуларынча, торак йортлар төзелгән урыннарда тиешле инфраструктура һәм куркынычсызлык таләпләренә туры килә торган шартлар булдырылырга тиеш. Әйтик, урамнарның киңлеге 16 метрдан да ким булмаска. Әмма Казандагы бакчачылык ширкәтләренең күбесенең шикләре 21 гасыр башына кадәр үк билгеләнгән. Шуңа күрә әлеге мәйданнарда торак йортлар төзелгән очракта шәһәр төзелеше кагыйдәләрен үтәп булмаячак диләр. Шуңа да карамастан бакча амнистиясеннән файдаланып күпләр бакча участокларында шәхси йортлар төзеп һәм аларны теркәп өлгерә. Әмма бу җирле кагыйдәләрне бозу булып чыга. Шуңа Казан шәһәр думасы депутатлары 2021 елда җирдән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләрен раслаганда моңа игътибар итә. Моннан тыш гамәлдәге җирдән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләренә һәр территорияның шиге кертелгән. Алар кадастр картасында күренә. Хәзер яңа кагыйдәләр нигезендә Росреестр территорияләр зонасының шиген тикшерергә тиеш. Воровский ширкәтендәге очракта Саттарифларның да, Паярковларның да участоклары иҗтимагый эшлекле билгеләнештәге зонада булып чыга. Андый зонада исә торак төзергә ярамый диләр. Пределы правовой экспертизы при проведении учетно-регистрационных действий в рамках дачной амнистии были... Дача амнистиясе буенча исәп теркәү эшләре вакытындагы хокукый экспертиза шартларына үзгәреш кертелде. Алар 2022 елның 1 июленнән гамәлдә. Шул рәвешле бу датага кадәр хокукый экспертиза шартлары буенча җирдән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләре параметрларына туры килүне тикшерү мәҗбүри түгел иде. Шуңа хәзер өстәмә үзгәреш кертелмәсә, дача амнистиясе кысаларында исәп теркәү ясап булмый дип белгечләр. Моңа кадәр өлгергәннәр өлгергән, өлгермәгәне юк. Юристлар сүзенә караганда, җир участокларында нидер төзү кагыйдәләре күптән гамәлдә. Күп фатирлы йортлар өчен аерым, бизнес өчен аерым җирләр була. Бакчачылык ширкәтләренең төп максаты бакча тоту. Если раньше существовала дачная амнистия... Моңа кадәр бакча амнистиясе буенча участокта йортны теркәп булса, хәзер Казанда махсус төзелеш кагыйдәләре бар. Аның буенча җир участогының һәр төрле категорияләрендә төзелеш эшләренең параметрлары билгеләнгән. Казандагы бакча ширкәтләре өчен дә менә шундый кагыйдәләр кертелде. Хәзер бары тик билгеле 1 квадрат метрдагы бакча йорты гына төзергә ярый булып чыга. Бу элегдә баягы бер участокны берничәгә бүлеп йортлар төзеп сата алмасыннар өчен эшләнә дип аңлаталар башкарма комитетта. Мондый хәлгә калмас өчен торак йорт төзи башлаганчы, аның хуҗасы Росреестрга бу хакта хәбәр бирергә тиеш. Алар аны муниципалитет белән килештерә. Бакчачылык зоналарында торак йорт төзү тыела. Шул ук вакытта бакча йорты төзергә һәм аны теркәргә мөмкин. Җир кишәрлегендә шәһәр төзелеше регламенты рөхсәт иткән объектлар гына төзергә яраганга, төзелеш эшләрен башлаганчы милекче Казанның архитектура һәм шәһәр төзелеше идарәсеннән әлеге җир участогы турында мәгълүмат алсын иде. Сейчас у исполкома в рамках муниципального контроля... Хәзер башкарма комитетының җир турындагы закон буенча судка мөрәҗәгать итеп, мондый йортларны сүтү турында гариза бирү ихтимал. Хәзер Саттарифларга нишләргә? 5 балалы гаилә шулай урамда калырмы? Әлегә алар барлык ишекләрне шакырга әзер. Инде әлеге кагыйдәләрне кабул иткән Казан шәһәре думасы депутатларына барганнар. Я думаю, что этому человеку надо помочь.
Обязательно. Минемчә, аларга ярдәм итәргә кирәк, юридик яктан карарга. Бу очракта Казан Думасында гаепләп булмый. Законнар юктан гына кабул ителми бит. Әмма һәр кешенең мөрәҗәгатен шәхсән карап, мәсьәләне хәл итәргә тырышырга кирәк. Россия Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова Саттаровларның борчуыннан хәбәрдар. Мондый гаиләләр тагын бар диләр. Бу атнада депутатлар Татарстан министрлар кабинетына хат юллаган, хәлдән чыгу юлларын эзлиләр. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда кызамак юктыручылар саны арта. Соңгы 2 ай эчендә аның белән 13 кеше авырган. Барысы да чит өлкә һәм илләрдән килүчеләр. 11 Таҗикстаннан, калганнары Новосибирск белән Төмәннән кайткан була. Кызамак юктырган дип шикләнелгән, әмма әлегә төгәл диагноз куелмаган тагын 7 кеше бар ди табиблар. Авыручылар белән элемтәдә булган 7000гә якын кешегә вакцина ясарга кирәк дип белдерде Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина. Кызамак юктырган кешеләрнең тәненә кызыл бетчәләр чыга, томаклары кызара, сулыш юллары ялкынсына, температуралары күтәрелә, хәлләре бетә. Вы знаете, что кори – это летучая инфекция, воздушно-капельным путем передается. Кызамык сулыш юллары аша күчә торган авыру йогышлылыгы 100%. Аның вирусы хәтта вентиляция каналлары аша керергә мөмкин. Шул рәвешле бер йортта яшәүчеләрнең барысына да күчә ала. Кызамыктан саклану өчен вакцина ясату мөһим. Эшендә җәрәхәт алганнан соң 12 ел кулсыз яшәргә мәҗбүр булган һәм бүгеннән бу кешенең яңа тормышы башлана. Әгәрҗедән Айсаф Ногмановка 2 миллион сумлык бионик протез бирделәр. Ул кул башкарган эшләрне тулысынча диярлек үти ала. Мондый җайланма социаль фонд аша бушлай тапшырыла. Алия Сабирова репортажы. Такой вот мешочек, который у нас как раз для надевания верхней одежды. Әгерҗедән Айсаф Ногмановка бионик протезны ничек кулланасын аңлаталар. Аңа тулысынча яраклашу берничә көнгә кадәр сузылырга мөмкин. Ир-ат инде бармакларын хәрәкәтләндерә ала. Төне уйланып яттым, ничек килеп җитәрмен, ничек бирерләр, ничек өйрәнергә, кулланырга өйрәтерләр. Барысын да уйлап ятып, җыклап булматыны бу. 12 ел элек урып җыю вакытында Айсаф Ногмановның кулы комбайн барабанына эләккән. Беләгенең яртысын ампутацияләргә туры килгән. Ир-атның протезлы тормышы башлана. Кыенлыклар күп инде. Ягыдан эшләргә яшәргә өйрәтергә кирәк. Ну, дусларның, өйдәгеләрнең, туганнарның ярдәме белән барысын да уздырдык инде. Заманча протез кул мускуллары җибәргән импульсларны тоеп эшли. Мобиль кушымта ярдәмендә аның мөмкинлекләре дә арта. 2 миллион сумнан артык торган мондый җайланма ясалма кулны тулысынча диярлек алыштыра. Кечкенә әйберләрне күчерергә 10 килограммга кадәр авырлыкны күтәрергә мөмкин. Улларга бу бионик җайланма һәр 3 ел сайын алыштырыла. Югары технологияле протезлар белән социаль фонд тәэмин итә. Аларны Россиядә ясыйлар. Протез бик уңайлы, җайлы. Үземнең кулның продолжение кебек хис итәмен. Нашим отделением ежедневно ведется. Безнең бүлек техник реабилитация чараларына һәм протез ортопедия эшләнмәләренә мохтаҗ кешеләрне тәэмин итү буенча даими эш алып бара. Алардан кабул ителгән гаризалар буенча контрактлар төзү дәвам итә. Бүген зыян күрүчеләрне тернәкләндерү программасы буенча протезлар кирәк булган татарстанлыларга алар тапшырылган. Быел бу татарстанлыларга бирелгән икенче бионик протез тагын 2 кешегә тапшырачаклар. Алия Сабирова, Роман Фенин, Яңа гасыр каналы. Татарстан укучыларын бердәм дәүләт имтиханына онлайн әзерләп эшләнгән акча нефтчеләрнең хезмәт хакыннан артып киткән. Әмма укытучыларның акчасы төбәктәге уртача хезмәт хакына да җитми. Тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россиянең партия проектлары координаторлары белән очрашты. Шәһәр мөхите, чиста ил, яңа мәктәп һәм башка программаларны тормышка ашыру турында сөйләштеләр. Татарстан 24 федераль проектта катнаша. Фәрит Мөхәммәтшин бу юнәлештә эшне активлаштырырга, аңа республиканың барлык муниципалитетларын җәлеп итәргә кушты. Мондый хезмәт мәсьәләләрне хәл итү һәм халыкның тормыш сыйфатын яхшырту өчен бер дигән мөмкинлек дип белдерделәр. Уникальная возможность активизировать через спортивную поддержку работу в муниципалитетах, городах и районах нашей республики. Есть возможность привлечь, притащить деньги на реализацию этих партийных программ, партийных проектов и в целом национальных проектов, инициированных главой государства Владимиром Владимировичем Путиным.
Татарстан халкы дәүләт органнарына татар телендә ешрак мөрәҗәгать итә башлаган. 2021 елда 3000 ярым хат алсалар, узган ел 4 тапкырга артып 12000-гә җитә. Бу һичшиксез туган телдә аралашу ихтыяҗы булуны күрсәтә. Бүген республикадагы дәүләт телләре турындагы законның үтәлеше турында хөкүмәт йортында сөйләштеләр. Монда премьер-министр Алексей Песошин җитәкчелегендә киңәшмә узды. Төп проблемалар җәмәгать транспорты тукталышлары турындагы мәгълүматның тулысынча 2 дәүләт телендә яңгырамавы, юл күрсәткечләре, элмә такталардагы хаталар. Бүген хөкүмәт йортына район башлыклары, министрлар һәм башка вазифаи затлар җыелды. Ел дәвамында алар телләрне саклауга нинди өлеш керткән. Утырыш барышында нәкъ менә шушы сорауга җавап эзләделәр дә инде. Основная тема подведения итогов работы, проведенной в 2022 году. Узган ел дәүләт телләре турындагы закон ничек үтәлгән, юстиция министры шуңа бәя бирә. Әлеге эш төп 15 күрсәткеч буенча бәяләнә. 2022 елда аларның 5-се тулысынча үтәлмәгән. Әйтик, театраль тамашаларның бары тик яртысы гына татар телендә уздырыла. Балалар бакчаларында татар малай кызларының 56% гына туган телләрендә тәрбия ала. Аэропорт, тимер юл вокзалларында барлык мәгълүмат та 2 телдә тәкъдим ителмәгән. Кайбер автобус, трамвайларда да ул рус телендә генә яңгырый. Анализ социальных сетей органов публичной власти показал. Дәүләт органнарының социаль шелтәрләрен анализлау шуны күрсәтте. Аларда тәкъдим ителгән мәгълүматның күп өлеше рус телендә генә язылган. Интернет халык белән аралашуның төп ысулы бит. Шуңа да мәгълүматның татар телендә дә булуы шарт. Закон 100% үтәлергә тиеш. Кайбер муниципаль берәмлекләр һәм министрлыклар ул дәрәҗәгә җитә алмадылар. 98-99% бар. Шуңа күрә инде Советның төп эше аны аңларга, безнең яктан ярдәм итеп, 23 елда бөтен булган күрсәткечләрне 100% белән бетергә. Узган ел халык контрольна элмә такталарда хаталар булуын әйтеп 7000-нән артык мөрәҗәгать юллаганнар. Ялгышларның 77% төзәтелгән. Шунсы да игътибарга лаек, узган ел дәүләт органнарына татар телендә мөрәҗәгать итүчеләр саны 12000-гә кадәр җиткән. Бу 2021 ел белән чагыштырганда 4 тапкырга күбрәк. Шул ук вакытта элмә такталарның 2 дәүләт телендә дә язылмавын әйтеп үттеләр. Бу эш Казан, Яршалыда, Әлмә, Тәлки, Яшелүзән, Лаеш, Әтнә, Апас районнарында көйләнеп бетмәгән. Торак пункт тотамаларының барысы да 2 телдә күрсәтелмәгән. Отдельный вопрос. Министерство транспорта. Бу мәсьәләне транспорт министрлыгы үз игътибарына алсын иде. Аларның барысы да 2 телдә язылырга тиеш. Әмма моны фәннәр академиясе белән киңәшләшеп эшләргә кирәк. Алексей Песошин милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында балаларга милли тәрбия бирү эшен көчәйтергә кушты. Апуш балалар театр студиясын мисал итеп китерделәр. Монда 1 ел эчендә 100дән артык бала белем алган. Башта бирдә Казан балалары гына шөгыльләнсә, тора-бара Арча, Балтач, Саба, Биектаудан да киләләр. Тамашачыга алар 4 спектакль тәкъдим иткән. Киңәшмәдә бу хәрәкәтне районнарда да ачу кирәк дип белдерделәр. Беренче чиратта татар телен популярлаштыру, татар мәдәниятенә, татар сәнгатенә, татар иҗатына, әдәбиятына балаларны якынайту, үзеңнең телең белән горурлану. Шушы татар теле ул аларны барысын да берләштерә торган, безнең мәдәниятебезне үстерә торган бер площадка. Телләрне саклауда милли бәйрәмнәр дә ярдәм итә. Быел аларны уздыруга да игътибарны арттырырга кирәк дип белдерделәр. Мәсәлән, удмуртларның Гырын-Буттоны Кукмараның Нырья авылында узачак. Ул кунакларны бөтен илдән җыяр дип ниятлиләр. Төп бурыч мондый проектларда яшьләрне дә катнаштырып, аларда туган телгә ихтирамны арттыру. Рүзәл Шарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Казанда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидат Рауил Айдаровның эшчәнлегенә багышланган күргәзмә ачылды. Монда аның агач биналарның үзенчәлекләре чагылдырылган 7 томлык китаплары да, дистәләгән рәсемнәре дә урын алган. 20 елдан артык вакыт эчендә ул 800ләп шундый тарихи рәсем ясаган. Общественные дома, которые были на этой пристани. Там ходил трамвай. Гади йортлар, мәчетләр, җәмәгать урыннарының рәсемнәрен дә ясарга ярата Рауил Айдаров. Агач биналарны сурәтләгән 700ләп шундый иҗади эше бар аның. Барысында аклы-каралы открыткалардан карап, төсле копияләрен ясаган. Алар хәзер 7 томлык китапларга тупланган. Авторны шушы эшчәнлеге өчен Тукай премиясенә тәкъдим итәләр дә инде. По этой теме защитил диссертацию в 2009 году. Минем 2009 елда якланган диссертациямда агач биналарның үзенчәлекләренә багышланган иде. Шуннан соң әлеге эштән аерыла да алмадым. Тәҗрибәмне 7 китапка сыйдырырга тырыштым, анда минем тормышымның 20 елы урын алган. Бу 200 битлек зур китапларда йөзләгән агач бинаның үзенчәлеге саклана. Монда аларның
сызымнары да, реаль рәсемнәр дә урын алган. Һәм инде ышануы да кыен, ләкин берничә дистә ел элек кенә бу биналарның үзләрен дә шәһәр урамнарында күреп булган. Хәзер исә аларның күбесе тарих буларак менә шушындый китапларда гына саклана. Чөнки күбесе инде реставрацияләнгән һәм тарихи үзенчәлекләре сакланмаган. Рауиловый үзе тыйнак кына китапларга 20 еллык эшчәнлегем сыйган дисә дә, агач йортлар белән ул 50 ел буе кызыксына. Башта район архитекторы булып эшләгән, аннары биналарны фотога төшерү белән мауга һәм фасадларны кагаз битенә дә төшерә башлый. Равил Айдаровның рәсемнәре бик тарихлы, ул безнең Казанның сәбдәртен күтәрә. У него счастливые сочетания двух талантов. Рауил үзендә бер юлы ике сәләтне берләштерә. Ул архитектор да, рәссам да. Гадәттә бу ике һөнәр иясе төрлечә фикер йөртә. Шуңа да аның иҗаты уникаль дип саныйм. Рауил Айдаровның рәсемнәрендә архитектура үзенчәлекләре дә авторның шәхси карашы да сакланган. Бу аны башкалардан аерып тора да инде дисәнгә тиючеләр. Рауил абыйның киләчәккә дә планнары зурдан. Ул Тукай яшәгән урыннар буенча йөреп танылган шагыйрь яшәгән йортларның рәсемнәрен дә ясарга ниятли. Рүзәл Шарипов, Ленар Хуҗаәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Бөгелмә кешеләре үз гомерләрен куркыныч астына куеп, суда баткан этне коткарганнар. Социаль челтәргә куелган кадрлар беркемне дә битараф калдырырлык түгел. Бишара эт яртылаш су эчендә алгы аяклары белән генә бузга тотынып тора. Аны коткарырга кергән ике кеше муеннарыннан солкын су эчендә. Берсе яшь кыз, аның медицина училищесы студенты Лия Камалова булып ачыкланган. Эткә таба такта сузганы һәм су эченнән башы гына күренеп торганы Евгений Котлов исемле егет диләр. Яр буендагы берничә кеше хайванга әйдә дип көч биреп тора. Кешеләрнең мехрибанлыгы эткә исән калырга ярдәм иткән. Давай, давай, давай! Җомга хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торышы фаразы белән Эльвина Насыйбуллина таныштырыр. Исән-имин булыйк. Экстрим-программа «На грани» в Казанском цирке с 23 февраля. Дум РТ Хош. Тормышыгыздагы мөһим вакыйганы безнең белән кылыгыз. Уңайлы сәфәр һәм яшәү шартлары, отышлы бәяләр, тәҗрибәле җитәкчеләр, тәүлек буе медицина ярдәме һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен онытылмаслык Хош. Казандагы телефон 8 800 555 92 10. Дум РТ Хош. Компания Tata Агролизинг предлагает сельхозтехнику, сервис и запасные части с отсрочкой платежа до 6 месяцев. Телефон 203 83 00. Продсклад Победа. Чай черный Эрл Грей 59,50. Печенье Мария 500 грамм 54,30. Все нужное по низким ценам. With the 1, 2, 3, 4 letters, we be levitating. You can't touch this, baby, 'cause it don't get better. Spell it with Лада Гранта с выгодой до 80 тысяч рублей по программе утилизации или трейд-ин. Данияр Соколов җитәкчелегендәге Камал театры оркестр концертларына чакырабыз. 19 апрельдә зур концертлар залында алар беренчеләр иде премьерасына көтәбез. Программада Сәйдәшев, Җиһанов, Ерулин һәм башка классикларның әсәрләре 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Татарстанның энергетика һәм энергоресурс нәтиҗәлеге халыкара форумы, бай, эшлекле программа, тармак күргәзмәсе 5 апрельдән алып 7-сенә кадәр Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Календарь буенча 2нче язгы айны каршы алабыз. Һава торышында җитди үзгәрешләр көтелми. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда болытлы һава урыны белән явым-төшем булырга мөмкин. Температура көндез якынча 5 градус җылы, төнлә 2 градуска кадәр салкын. Төньяк көнчыгыш районнарда Түбән Кама, Ярчаллы, Алабугада шулай ук болытлы һава. Явым-төшемнәр көтелми, көндез 8 градуска кадәр җылы, төнлә 2 градуска кадәр җылы. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава,
көндіз температура орташа +9 градус, төнлә 2 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, көндіз температура орташа 8 градус жылы, төнлә якынча +2 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буаз, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава, көндіз температура якынча 10 градус жылы, төнлә якынча +2 градус. Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук болытлы, көндіз уртача 8 градус жылы, төнлә 3 градуска кадәр жылы. Якшәмбе көнне явым-төшем ихтималы зур булмаячак, ә температура фоны яңадан күтәреләчәк. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, көндез 9 градуска кадәр жылы, төнлә уртача 2 градус жылы. Җилкен яктан. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 74%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.